Кайсы вакытта минем ике малай бар иде, алар, ну әле дә бар инде, ну авырту балалар. И алар гел миннән сорыйлар иде. Әни, ник син бездә гел мин ярманы нитәйем дә болар бүтән эш булмаса, ярма чүпләргә бирә идем. То рис белән гречканы нитеп, путать итеп бирәм тегеләргә, потому что бүтән эшкә аларның ниләре бармый иде, анда олигофрения, шундый ни, авырту теге. Ну, чтобы менә алар үзләре генә калмасын ул вакытта, алар килеп бит күрсәтәләр, менә мин моны эшләдем, менә монысы, ну, мактарга кирәк, нәрсәдер нитергә кирәк, просто нитмичә генә булмый бит инде. Дәрес хәзерләгәндә тоже, ну, төрлесе менә, кемдер институт бетерде, кемдер училище бетерде, кемдер вспомогательную школу бетерде, менә, потому что балаларны менә, особенно алган балалар минем бөтен по медицинским причинам нитмиләр иде бит инде, семьяга баратан балалар түгел иде. Ну, бөтенесе как бы хәзер вспомогательный бетергән кыз минем магнитта кассир булып эшли. Ну, как бы үз-үзләрен таптылар.